мы торжественно открываем юбилейный год нашей республики. Татарстан был и будет одним из опорных регионов нашего многонационального Отечества. Hörmətli millətdaşlar, bu bizning ortaq bulağımız, ortaq bayramımız. Мы честно отстояли нашу Родину и будем стоять на рубежах наших границ, нашего государства, нашей великой России. Да здравствует Татарская Республика! Ура! Мы ответственно заявляем, готовы к проведению торжественных мероприятий. Для нас это было очень важно привести в наш родной Татарстан в год 70-летия Великой Победы, в год столетия ТСР, успешный импульс. На медали изображена карта очертания границ нашей республики в лучах солнца. Когда они утром встали 1 числа, кроме подарков под елкой, у них уже и был братик. Без татар никакой бы России, как ее мы знаем, и весь мир тоже, не было бы точно. Татарстан и населяющий его территорию многонациональный народ во все времена не подводила и выступала за единство великой страны.
Я хочу пожелать всем вам здоровья, всем жителям этих городов, новых трудовых свершений. Россия и Татарстан едино неделимы в поступательном движении нашей великой страны вперед. Хочу пригласить вас на еще один юбилей, посвященный нашей Родине, который пройдет в 2070 году. Это общероссийский праздник, потому что мы одна из составных частей нашей большой страны. Это указом президента определено. Все, что делается, делается во благо нашей страны. Татарстан у нас действительно по основным показателям является лидером среди всех субъектов федерации. И это так и есть. На самом деле так и есть. Но все это достигнуто в результате вашей работы во главе республики. Всем еще раз доброго дня. Мы всех поздравляем с праздником и продолжаем наш праздничный эфир. На площади перед театром имени Камала уже начался ставший традиционным открытый республиканский телевизионный фестиваль творчества работающей молодежи «Bizning Zaman. Наше время». Каждый год в нем принимают участие молодые специалисты в возрасте от 18 до 35 лет, работающие на предприятиях нефтяной, энергетической, машиностроительной промышленности, в образовательных учреждениях, в организациях социальной сферы обслуживания и иных сфер деятельности. Команды или отдельные участники соревнуются в номинациях «Музыкальное направление», «Танцевальное направление», «Минута славы», «Визитная карточка». Давайте вместе посмотрим, насколько талантлива наша татарстанская молодежь, которая еще и работать успевает. Халык көйләрен дә, заманча сәнгатьне дә яктырткан бер фестиваль икенчесен алыштыра. Галиәскәр Камал театры каршында хәзер безнең заман эше яшьләр фестивале лауреаты
Ятлары катнашында зур концерт бара. Ел сайын әлгі проект республика предприятиеләре һәм оешмаларында эшләүче 18 яшьтән 35 яшькә кадәрге кешеләргә музыка, хореография һәм сәнгатьле сөйләмдә үз осталыкларын күрсәтергә мөмкинлек бирә. Үзешчән артистларның чыгышларын хәзерге минутларда күреп булачак. Анда безнең хезмәттәшебез Асол Мөхәммәтҗанова эшли. Асол, хәерле көн. Добрый день, уважаемые коллеги! Здравствуйте, дорогие телезрители! Мы ведем прямую трансляцию с самого сердца нашего прекрасного города, с площади около театра Гляскара Камала, где в эти минуты проходит фестиваль работающей молодежи «Наше время Безнең Заман». Огромное количество творческой молодежи собрались сегодня здесь, чтобы поделиться своим талантом со всеми зрителями, которые собрались и на площади, и смотрят нашу прямую трансляцию. И рядом со мной сегодня прекрасные девушки в великолепных нарядах. Девушки, добрый день. Расскажите, пожалуйста, откуда вы приехали и кого вы представляете? Добрый день, здравствуйте. Мы приехали из города Мамадыш, представляем отдел образования Мамадышского муниципального района, вокально-хореографический ансамбль «Ихлас». Ой, прекрасно. А что вы сегодня подготовили для зрителей? Мы сегодня подготовили 2 вокальных номера и 1 хореографический. Так, замечательно. С каким настроением вы приехали сегодня на такое масштабное мероприятие? С хорошим, даже с отличным настроением приехали на День Республики Татарстан. Но наверняка волновались. Даже очень. Но я думаю, что сегодня все волнуются, но тем не менее испытывают трепет от участия в таком великолепном мероприятии. Девушки, что вы можете пожелать нашим зрителям и поздравить, конечно же, нашу республику? У вас есть сейчас уникальная возможность, вот глядя в камеру. Байрам белян, с праздником! Спасибо, творческих вам успехов, девушки, и до новых встреч в Казани. Спасибо большое. Вот такие прекрасные представительницы работающей молодежи сейчас были рядышком со мной. А я передаю слово нашим коллегам, и, конечно же, продолжается наш праздничный концерт. Творческий коллектив «Авиатор», Казанский авиационный завод имени Горбунова, филиал Туполев. Сәхнәдә юл хәрәкәте иминлеге оешмасы вокаль дуэты Чулпан. Yıldızlar söndü, dün uzgan indi, bir yıldız kaldı, ol Çulpan idi, ol Çulpan idi. Gülümün
площади возле театра Гляскара Камала с фестиваля «Біздің заман». Еще один прекрасный творческий коллектив находится рядом со мной. Давайте с ними познакомимся. Добрый день. Откуда вы приехали? Кого представляете? Мы приехали из города Менделеевск, представляем предприятие АО «Амоний». Так, замечательно. А как называется ваш коллектив? Ну, символично также АО «Амоний», ансамбль «Амоний». Ну, скажите, с каким настроением ехали в наш город? Ну, у нас очень хорошее настроение уже с утра. Мы зарядились позитивчиком, в автобусе пели, распевались, чудили. Поэтому и с таким же настроением мы вышли на сцену. Хоть и песня лирическая была у нас, но все-таки внутри настроение и на лице, думаем, это все передалось. Но стоять на сцене — это все же волнительно, вы со мной согласитесь. Но как вас встречал зритель? Как вы вообще преодолели, скажем так, страх, боязнь сцены? Ну, ввиду нашего уже опыта, уже волнение, конечно, оно присутствует. Мы уже в 3-й раз приезжаем поздравлять республику. Зрители очень отзывчивые, очень положительные, всегда нас поддерживают и встречают бурными аплодисментами. Мы думаем, им нравится. Да, это прекрасно выступать в День республики в самом центре Казани. И я думаю, у вас подготовлено поздравление для наших зрителей. Пожалуйста. Иң яраткан осы изләр елмайып килеп торсын. Кая барсаң да өеңә кайтасың килеп торсын. Хөрмәтле дуслар, дорогие друзья, Татарстан наш дом родной. АО «Амоний» поздравляет всех с праздником! Так, уже песня пошла. Вот огонь мой вороной, разыгрался, расплясался, разрезвился подо мной. С праздником! Браво, спасибо огромное, творческих вам успехов и всегда с удовольствием еще раз с вами встретимся здесь, в нашем замечательном городе Казань. Мы продолжаем наш праздничный концерт. Аделя Фаткулина, Казанский вертолетный завод. Мәхәббәт һәм матурлык темасын дәвам итеп.
Сайраридым, сайрара. Жаным. Эльжан Дустайым, Эльжан Дустайым, Эльжан Дустайым, Эльжан Дустайым, Эльжан Дустайым, Эльжан Дустайым, Эльжан С праздником, любимая республика, с праздником, любимый город. И вновь мы приветствуем всех наших телезрителей самого центра нашего города. И рядом со мной вот такие бравые ребятки, бравые солдатки, участники фестиваля «Наше время Безден Заман». Добрый день! Откуда вы приехали и кого вы представляете? Мы вокально-инструментальный ансамбль ГБУ «Безопасность дорожного движения». Вот, приехали с выступлением, с песней «Гармошка фронтовая». Вот, выступили уже. Поздравляем республику, город Казань непосредственно с днем, с праздником просто. Хотим просто от души всех принести радость каждому человеку и всем присутствующим здесь. Ну, судя по тому, как встречали вас зрители, я думаю, у вас это удалось. И, конечно же, наверняка вы также хотите поздравить любимую республику и наш прекрасный город с этим праздником. Да, конечно, от всего коллектива ГБУ «Безопасность дорожного движения» хотим поздравить всю республику, всех наших соотечественников с этим светлым праздником. 100 лет нашей республики. Всем пожелать всего самого светлого, конечно, в этот праздник, чтобы все были здоровы в первую очередь. Но я знаю, что вы очень творческие, очень талантливые, и мы вас просто не можем отпустить без исполнения какой-нибудь песни. Вы готовы? Да, готовы. Ну что ж, ребят, давайте. 3-4. Гармошка фронтовая, подруга боевая, дошла ты до Берлина, от Бреста и Москвы. Бомбежка в ней робела, пожар в ней горела, и песню свою спела, победный день весны. Браво, браво, спасибо огромное. Участие во многих конкурсах, конечно же, побед, творческих успехов. И приезжайте еще раз к нам. Спасибо вам огромное. Дорогие друзья, вот такой прекрасный коллектив только что был рядом со мной. Вся молодежь Татарстана, несомненно, творческая. И очень приятно, что город развивается, республика развивается и взращивает вот таких замечательных талантов. А наш концерт продолжается. Дорогие друзья, я на этом хочу сказать вам спасибо за внимание. Поздравить с таким замечательным праздником, с Днем Республики Татарстан и с Днем города Казань. Прекрасная погода, прекрасное настроение. Спасибо всем, кто сегодня с нами, кто смотрит прямую трансляцию и, конечно, кто здесь присутствует на площади возле театра Гляскара Камала. Поздравляю всех, я вас люблю, до новых встреч. Спасибо. Предоставляю слово моим коллегам. Спасибо, Ассоль. Спасибо, что погрузила нас в атмосферу настоящего праздника. Это круто. Ну и кроме этого, продолжается наша праздничная трансляция на ТНВ. До самого вечера будем вместе. Bayram keyfi qutlov so'zlari, jir biyular olg'a tabada bo'lar. TNV bilan qoling'iz, bizning bilan bo'ling'iz.
Смотрите сегодня в 7 днях. Да здравствует Татарская Республика! Сегодня вот мы видим прекрасный уровень благоустройства, я просто восхищен. И вот это создает комфортные условия и качество жизни, которые отличают республику. Казань и Татарстан, в принципе, это модно. Вы в тренде, я вас с этим поздравляю. Казанны яратабыз, Татарстанны яратабыз, гел программаны Татарстан карыбыз. Безнең бөтен теләкләр Казанга унышлык, тырышлык, бәхетлек, без бердән булык, бергә булык. Добрый праздничный день всем еще раз. Рядом со мной моя соведущая Даяна Саитова. И Алексей Калиничев. Мы продолжаем выходить в прямой эфир из самого сердца Казани. И вот отсюда можно хорошо наблюдать, что сейчас праздник набирает обороты, и по традиции огромное количество казанцев выходят на улицы, чтобы принять участие в праздничных мероприятиях. И уже тоже стало традицией, что в этот день очень много гостей в нашем городе. И все они на улицах нашего города и принимают участие в мероприятиях, о которых мы будем вам рассказывать. Это новости Татарстана, и мы начинаем выпуск. На протяжении всех лет основной стратегической целью развития республики неизменно были и остаются интересы людей, повышение качества жизни, подчеркивает президент Татарстана Рустам Минниханов в своем поздравлении, адресованном многонациональному народу нашей республики. Он подчеркнул, что накопленный потенциал дал мощный импульс современному успешному развитию республики, и сейчас она опорный регион страны. Президент Татарстана пожелал всем крепкого здоровья, счастья и благополучия. Рустам Минниханов поздравил всех в своем инстаграм, разместив праздничный видеоролик с названием «С днем рождения, любимая республика». Давайте вместе его сейчас посмотрим. Оглянусь назад, как вчера я помню свои 100 лет. Каждый шаг совместный, подъем, еще шаг, расцвет. Аллага шакер, все 100 лет со мной мой народ. С днем рождения, республика! Только Алга! Вперед! Поздравления в адрес Республики Татарстан сегодня продолжают приходить со всех уголков нашей необъятной страны. И одно из этих поздравлений пришло от главы Республики Калмыкия Бату Хасикова. Татарстан по праву считается регионом-лидером России в области социально-экономического развития, а жители республики сохраняют и приумножают ее многовековые традиции. Леш, я хочу тебя порадовать. Ты как профессиональный актер, артист, непременно должен знать, что сегодня в Татарстане открылся новый кинозал. Прежде всего, я это должен знать как профессиональный киноман. Где же он открылся? Открылся он в ДК железнодорожников в Юдино. Еще там же открылся обновленный молодежный центр. Все это подарок жителям республики. Сейчас там работает Салават Мухаммадуллин, он нам обо всем подробно расскажет. У молодежного центра «Юлдаш» сегодня ажиотаж. У юных юдинцев теперь есть свой скалодром, ниндзя-трасса, тир и даже коворкинг-центр. Открывают это пространство вице-премьер Марат Хуснуллин и Рустам Минниханов. В начале 90-х здесь была пекарня, затем здание пустовало. В итоге больше 1500 квадратных метров становится молодежным центром. Мало да велика. Новая жизнь сегодня и у фонтана у ДК железнодорожников. Чтобы фонтан забил высоко и надолго, чеканят и бросают монеты. Это сделаем для того, чтобы запустить наш новый фонтан. И это все на фоне обновленного ДК железнодорожников, культурного центра притяжения всех жителей Юдина. Юдино – это крупный промышленный центр, это железнодорожная столица нашей республики. И поэтому мы, понимая, что здесь живут люди труда... Концертный зал на 500 мест, который, кстати, может использоваться и как кинотеатр. Плюс помещение
помещение для школы балета, киностудии, студии раннего развития. Дворец стал, по сути, многофункциональным. Те решения, которые были приняты здесь, на этой площади, 2 года назад, они воплощаются в жизнь. Во Дворце культуры есть даже свой музей железнодорожников. Сегодня в одном из купе президенты и гости выпили чай. В Юдино обновляются и дворы по республиканской программе «Наш двор». Мы и мечтать не могли, что столько изменений придут в наш поселок, и уровень жизни ничем не отличается от столицы. Очень все нравится, и там нравится, и здесь нравится. И вообще Юдино у нас стало, как говорится, супер стало. Это вообще супер. За последние годы очень много сделано, конечно, поселку Юдино. Так меняется и поселок, и философия жизни в нем. Салават Мухаммадуллин, Ренат Сафин, Александр Лапанов, ТНВ, Казань. Такого комплексного подхода, как в республике, я еще нигде не видел. Об этом сегодня заявил Марат Хуснуллин. Вместе с Рустамом Миннихановым и Минтимиром Шаймиевым они прошлись по обновленным залам Национальной библиотеки. Национальная библиотека Республики Татарстан теперь находится в здании НКЦ, в самом центре нашего города. Казанцы прекрасно знают, где это. И кроме того, сегодня там же прошло вручение премии имени Габдуллы Тукая. И прямо сейчас нам все расскажет подробно Зарина Ахметова. Коллеги, еще раз добрый день. Мы продолжаем работать в обновленном здании бывшего НКЦ, а ныне Национальной библиотеки. И прямо сейчас мы находимся в одном из читальных залов. Здесь находится современная литература. Все книги новые, как нам сказали, при желании читатель может взять одну из них, чтобы изучить ее дома. Конечно же, можно с уверенностью сказать, что все эти помещения сейчас зажили новой жизнью. И сегодня с изменениями ознакомили почетных гостей. Сюда приехали Рустам Минниханов, Марат Хуснуллин и Минтимир Шаймиев. В первую очередь им показали инсталляцию с татарской письменностью, рассказали о самых старых и ценных изданиях книг. Ну и, конечно же, в принципе, ознакомились с функционалом библиотеки. Рустам Минниханов отметил, что, конечно же, сегодня в республике происходит очень много изменений. Но главная ценность, которая остается у Татарстана, это его люди, традиции, культура и, конечно же, язык. Давайте послушаем, что сказали гости на торжественной части. Иң зуры менә безнең байлык кешеләребез. Иң мөһиме безнең өчен үзебезнең телебез, мәдәниятебез, гореф-гадәтләребез. Это высочайший объект культуры, образования мирового уровня. Тем более мне довелось бывать в этом объекте. Я помню, мы раньше собирались сюда, на совещание нас раз в год собирали. Всегда было как-то темно, неуютно. А сейчас зашел, так светло, так красиво. Я думаю, что эта библиотека будет предметом зависти очень и очень многих. На долгие годы вы задали очередную планку. Ну а сразу после возле здания прошло вручение премии имени Габдуллы Тукая. В этом году 4 лауреата. Это те, кто внес особый вклад в развитие нашей национальной культуры. Это 4 наших писателя, певец Идрис Газиев и целый творческий коллектив оперы Сюмбике. Ну а мы продолжаем работать здесь. Более подробно обо всем мы расскажем в наших вечерних выпусках. Коллеги, сейчас я передаю слово вам. Спасибо, Зарина. Как и в любой день рождения принято подводить итоги. С какими итогами 2020 года республика встречает свой юбилей? Об этом подробно в нашем обзоре. Каждый предприниматель, каждое рабочее место, независимо, большое, малое, значит, крупные предприятия, для нас разницы нет. Вот такие события, как сегодня, они дают вот такой хороший настрой.
Добрый путь. Стартуем. Пошла Вильдербек. Впечатляет правильно продуманная политика руководства республики. Она направлена на поддержку всех хозяйствующих субъектов АПК. То, что сейчас мы видим, это сплав технологий, оптимизации соответствующих рабочих процессов. Страна научилась за короткие промежутки времени строить новые, шикарные, современные больницы. Спасибо вам большое. Как вам стало здесь получше? Я вижу, насколько хорошими темпами развивается республика. Я уверен, что тот задел, тот динамичное развитие республики, которое сегодня есть, оно будет и дальше продолжаться. Татарстан у нас действительно по основным показателям является лидером среди всех субъектов федерации. И это так и есть. На самом деле так и есть. Но все это достигнуто в результате вашей работы. С юбилеем республику сегодня поздравляет и рабочая молодежь Татарстана. Сегодня их время, время молодых и талантливых. О ком ты, Леш? Я, конечно же, об участниках фестиваля «Наше время Безнен Заман». Они подготовили немало интересных выступлений. Я предлагаю нашим телезрителям посмотреть фрагмент одного из них. Спасибо. И льется песня. Даяна, скажи мне честно, ты любишь народные песни? Вот у меня возникло желание послушать что-нибудь народное такое. Так в чем же дело, Алексей? Сегодня у нас у всех есть прекрасная возможность, потому что в Казани проходит фестиваль «Играй гармонь». И наш корреспондент Юлия Гоголева сейчас находится среди гармонистов, которые сегодня буквально заполонили улицы нашего города. Фестиваль, которого ждут целый год. Тысячи казанцев и гостей столицы пришли сегодня сюда, на площадь перед театром Камала, за эмоциями, которые камера, пожалуй, не передает. Участники Азнакаевского ансамбля «Душечки» опровергают стереотип о том, что на гармошке играют только мужчины. Здравствуйте! Здравствуйте! Как вам новые гармошки? Как на них играется? Очень хорошо играется, сами играют. От игры гармонистов сегодня и тучи на площади перед театром Камала разошлись. Праздник души и праздник сердца. Фестиваль гармонистов, пожалуй, лучший подарок для казанцев ко Дню Республики. Это прекрасно и удивительно, но сегодня здесь, на фестивале гармонистов, звучит и скрипка, и даже гусли. Здравствуйте, откуда вы приехали? Здравствуйте, мы приехали из Ишкар-Олы, Мариэл. Как гусли сочетаются с гармошкой? Очень хорошо сочетаются. Ну, ни разу еще не пробовали играть. Шествие гармонистов от театра Камала до Спасской башни, пожалуй, самый яркий, красочный, запоминающийся момент праздников. Больше 100 гармонистов со всей республики заряжают любовью к музыке и к жизни всех, кто оказывается рядом. И как тут не сплясать? Юлия Гоголева, Ильшат
Мухаммадуллин, ТНВ, Казань. Леша, а ты когда-нибудь слышал рок на татарском языке? Ну, ты же знаешь, я в основном по народным песням больше специалист. Что бывает и на татарском рок? Да, такая музыка есть. Более того, сегодня на Кремле, на Таткульфесте можно услышать национальный эбиет и техно. Сейчас на фестивале работает Салават Мухаммадуллин. Салават, рассказывайте, как встречает День Республики молодежь? Добрый праздничный день, коллеги! Здесь Таткульфест начался ровно в 2 часа дня. И вот, несмотря на то, что это только начало, здесь десятки, да нет, точно больше сотни гостей, слушателей, зрителей. Сегодня здесь, в Казанском Кремле, развернулось целое пространство, причем не только для молодежи. Здесь и дизайн-маркеты, фудкорты, детская зона. Самое главное, сразу 3 сцены: большая, малая и электронная. Причем сегодня за весь день здесь ожидается больше 30 выступлений от артистов и групп совершенно разных стилей. Фанк, рок, инди-фолк. В общем, на любой вкус и цвет. И сейчас я предлагаю послушать гостей, которые пришли к самому началу фестиваля. Здорово, очень понравилось, круто. Я первый раз в Казани, мне очень понравилось. Праздник замечательный, здесь выступает молодежь с рок-композициями, настроение отличное. Но здесь даже хочется немного так пританцовывать, может быть, даже качать музыку, потому что реально звучит необычно и так заряжает. Ну, уже через несколько мгновений мы ждем гостя президента республики Рустама Минниханова, так что продолжаем работу. День Республики в самом разгаре. Коллеги, передаю вам слово. Сегодня День Республики отмечают не только на больших. Спасибо. Спасибо, мы продолжим. И сегодня гуляют не только на больших площадках. День Республики празднуют и на маленьких дворах, тем более, что они обновились и посвежели в рамках программы. И жители одного из таких дворов сегодня поздравили наш президент Рустам Минниханов и вице-премьер России Марат Хуснуллин. Двор по проспекту Ямашева преобразился до неузнаваемости. Строился он еще при Советском Союзе, а сейчас превратился в пространство мировых стандартов. Мы вас поздравляем с Днем города, с Днем Республики, столетие ТАССР. Ну и самое главное, мы поздравляем вас вот с этим прекрасным объектом «Двор». Все это результат президентской программы «Наш двор». Меньше чем за год у жителей этих домов появилась концертная зона, лекторий, спортивная и детская площадки. Мне нравится здесь кататься. Сутками работали до утра, до вечера. И детям, интересно, вот эти цветные горки, это же все новшество. А этого еще нет и нигде в республике. На Ямашево теперь появился первый дворовый экстрим-парк. Любители экстрима чувствуют себя здесь по-настоящему дома. Слушайте, это очень круто, потому что раньше не было такого. Прикольно, вышел с подъезда, покатался там. Тоже, это круто. Экстрим-парк – это несколько трамплинов, которые построены прямо во дворе. И на них можно кататься на велосипеде или, например, самокате. Кататься и даже делать трюки, если они получаются. Это один из самых крупных столичных дворов. Объединяет сразу 4 дома. Долго была проблема с отводом воды и очень внимательная работа дорожников. Всю воду увели из двора, жителям комфортно. Ну а праздник двора, он нужен всегда. Радость казанцев разделят жители всей республики. В эти дни в рамках программы обновляются более 500 дворов Татарстана. До конца года изменится больше 1500 придомовых пространств. Рамиль Шайдуллин, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. А сейчас у нас в гостях большая семья Сафиуллиных. Пригласили мы их не случайно. Сегодня у них свой личный праздник. Для информации, Азалия родилась 30 августа 2005 года, в день празднования тысячелетия Казани. Сейчас Айгуль Бадрудинова, наш коллега, встречает наших гостей. Она готова вручить им подарок. Алексей, Даяна, семья Сафиуллиных уже в полном составе. На самом деле их гораздо больше, 9 человек. У них 3 дочерей и много внуков. Все они сегодня, они бы даже не вместились в кадр. Все они сегодня празднуют День Республики и, конечно же, день рождения Азалии. Она у нас сегодня главная героиня. Поздравляем тебя. Азалии Сафиуллиной сегодня исполнилось 15 лет. Она родилась 30 августа 2005 года, в день тысячелетия Казани. Азалия, я тебе искренне завидую, так как тебе даже не нужно организовывать свой праздник, все уже организовано за тебя. Каждый день в этот день веселье, танцы, пляски. Как ты отмечаешь свой день рождения? Свой день рождения я всегда отмечаю со своей семьей, за это я им очень благодарна. То есть для тебя это и семейный праздник, это очень похвально. Мы также пришли с подарком.
Мы дарим тебе сувенир от телерадиокомпании «Новый век». С днем рождения! Азалия, ну расскажите, сегодня праздник твой, сегодня у тебя день рождения, юбилей. Каково это праздновать свой юбилей и юбилей республики в один день? Я очень счастлива и горда этим. Что вы желаете Татарстану в этот памятный день? Желаю процветания республики, а также побольше многодетных семей. Семья – это счастье. Отлично. Также процветание, чтобы Казань только расцветала, была на первом месте и побольше туристов. Ну и пожелания от мамы. Всем здоровья. Отлично, лучше и не скажешь. Алексей, Даяна, я передаю слово вам. Благодарю вас, Айгуль. Это последняя информация к этому часу. В следующий раз мы увидимся с вами в 17:30. Следите за новостями вместе с нами и до встречи. И снова всем доброго дня. Мы продолжаем наш праздничный телемарафон. Напоминаем вам, что сегодня мы рассказываем обо всех районах республики и заполняем нашу праздничную композицию. О некоторых районах мы уже рассказали вам. Бушны алга таба дәвам итәрбез. Сез туган көнең белән республикам телемарафонын карыйсыз. Безнең бөтенебезне дә республикага карата горурлы хисләр берләштерә. Для тех, кто к нам подключился относительно недавно, рассказываем. У нас есть наша праздничная композиция, где мы так схематично расставляем ваши эмоции, поздравления, радость и все такое. Настало время для Тюлечинского района. Теләші атамасының килеп чыгышын татарлар Ират исеме белән бәйләсә, удмуртлар исә Тюлечинка дигән елга атамасыннан килеп чыккан дигән фикердә. Төбәк икътисадының төп тармагы булып, элек-электән авыл хуҗалыгы саналган. Крестьян хуҗалыкларында арыш, сылы, карабыда игелә, бәрәңге суган үстерү киң таралыш ала. Авыл хуҗалыгыннан тыш
тиләшидә һөнәрчелек тә алга киткән. 19 гасыр уртасында хуҗалыкларның күбесе мишкә ясау белән шөгыльләнгән. Бу вакытларда тиләшидә пыкрау базары эшләгән. Күрше Питрәш, Кукмара якларыннан да сату итәргә килгәннәр. Bulgar radyosu aşağıda bugün bik күп кутлау сүзләр яңгырый. Bulgar студиясында нинди хисләр хөкем сөргәнен белер өчен үзләренә сүз бирик. Наилә, сез безне ишетәсезме? Сәлам студия хезмәттәшләребез, исәнмесез дуслар. Бәйрәм марафонына Bulgar радиосы да бик теләп кушыла. Бездә дә бәйрәм рухы, кунаклар килә, китә тора һәм менә чираттагы кунагыбызны тәкъдим итәсем килә. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы, театр артисты, Татарстанның от казанган артисты Фәнис Калимуллин. Фәнис, исәнмесез? Исәнмен Наилә, исәнмесез хөрмәтле тамашачылар, Татарстан яңа гасыр телевидениесен караучылар, Bulgar радиосын тыңлаучылар. Менә 30 август шәһәр көне, республика көне дибез. Менә ничектер шундый матур рух белән башлыйсың, бәйрәм рухы белән сезнең дә иртәгез ничек башланып китте? Әлбәттә, бәйрәм һәр вакытта да бәйрәмчә булырга тиеш, матур булырга тиеш. Безнең дә үзебезчә татарча кыймаклар пешереп, шәйләр кайнатып, мәтрүшкәләр пешекләп, матур иттереп башлап җибәрдек бәйрәмне. Менә шул бәйрәм рухы әлбәттә һәрбер гаиләдә бардыр дигән теләктә калабыз һәм иң изге теләкләрне сезнең дә ишетсәк бик шат булыр идек. Хөрмәтле ватандашлар, чын күңелемнән Тайсырның 100 еллыгы һәм дә инде республика көне белән сезне тәбрик итәм. 100 ел инде ул хайран зур вакыт аралыгы. Бер гасыр эчендә безнең республикабыз күзгә күренеп үсте, камилләште, тагын да алга китте. Мин үземнең татар милләте вәкиле булуым белән һәм дә инде газиз халкыма хезмәт итүем белән чын күңелдән горурланам. Безнең халкыбыз бик сәләтле халык, моңлы, җырлы, бай халык. Менә шушы үзенең үзенчәлеген ул буыннан буынга үзебезнең горыф гадәтләр аша тапшырып килгән. Димәк, без тарихлы халык, тарихы булган халыкның инде аның киләчәге дә була. Шулай булгач киләчәгебез якты булсын, мул булсын. Барыгызны да чын күңелдән бәйрәм белән исән сау булыйк. Рәхмәт, Фәнис. Татарстаныбыз чәчәк атсын. Бу теләкләргә кушылабыз һәм студияга сезне бирәбез, коллегалар. Рәхмәт. Бүгенге бәйрәм көнендә без көн дәвамында республика районнары турында бәян итәбез. Һәм безнең бәйрәм композициясендә тагын бер район урын алачак. Ул яңа Шишмә районы. В самом центре татарстанского Закамья есть небольшой сельский район Новошишминский. В его центре село Новошишминск, которое находится в 186 километрах от Казани. Этот край заселен многоязычным населением, а всего здесь живут более 13 тысяч человек. По территории района проходит трасса республиканского значения Казань-Оренбург, а основным полезным ископаемым является нефть. Развито в Новошишминском районе и сельское хозяйство, а на гербе его меч, крепость и щука. Рыба как символ богатства местных рек, а крепость и оружие как отсыл к богатому историческому прошлому району. Ведь для защиты Закамья от кочевых народов в 1652 году здесь была построена военная крепость, вокруг которой со временем появились слободы.
Хочу поздравить всех татарстанцев с праздником, с юбилеем, столетием нашей республики. От себя и от своего коллектива хочу пожелать здоровья, мирного неба над головой. С праздником, дорогая наша vatandaşlar, sizni yakınlaşıp keluvchi respublikani kuni bilan chin ko'nglimizdan tabrik etamiz. Bizning Tataristonimiz gurillab chechak otsin, millatlarimiz do'st, totuv, motor bo'lib yashasin degan tilakda qolamiz. Мы можем достойно и счастливо жить. Мы вместе, мы можем надеяться, верить, любить. Dünya boylab sevilip yaşauşu Tatarlar TSSR'ның 100 yıllığı oңайынан millət жиынында ұшырашты. Бүгін алар шул шарада туған хис кешірішлері білән ортақлаша. Студиябыз қонағы Омск өлкәсенең Большеречье районының Үләнкүл авылы җирлеге башлыгы Ләйлә Мөхәммәтшина. Ләйлә ханым, исәнмесез, бәйрәм белән сезне. Сезне дә шулай ук. Менә Татарстанга еш кайтасызмы сез? Юк. Юкмы? Хәзер еш түгел. Гомумән менә Казанга килгән кешеләр, милләттәшләребез Казан килгән саен үзгәрә дип әйтәләр. Менә сез моны сизәсезме? Казан үзгәрәме? Сизәм, әлбәттә. Без аны сизәбез поездда килгәндә. Менә Татарстанга нисенә чигенә кергәннән соң Татарстанның яшәеше, йортлары балкып тора. Шуннан күренә килә. Һәрбер арча, Кукмара, Шәмәрдәннәрне узабыз, Казанга килеп җитәбез. Һәрберсе балкып тора, үрнәк булып күренеп тора. Менә милли җыеннан ниндирәк нәтиҗәләр ясап, нинди фикерләр, нинди кичерешләр белән кайтып китәсез? Бик оңай кичерешләр белән кайтабыз. Бу безгә зур алдагы тормышта яшәргә көч бирә. Татарстанга килеп без илһамланабыз. Бер-берсебез белән аралашабыз. Кардәшләребез белән, дусларыбыз белән очрашабыз. Аралашу безгә ул үзе бер бит гомер кеше гомере. Шуңа күрә без бик Казанга чакырсалар, ашкынып киләбез. Еракка та яшәүзгә карамыйча. Омск өлкәсенең Үләнкүл авылында туып, яшәп, үскән Сибир кызы. 25 ел татар теле һәм әдәбият укытканнан соң менә авыл мөдире булып 15 ел Үләнкүл халкыма хезмәт итәм. В завершении разговора пару слов поздравительных ко всем нашим зрителям. Кадерле Татарстанлыларым, һәрбер авылда, район үзәгендә, шәһәрдә яшәүче милләттәшләрем, кардәшләрем, сезне шын күңелемнән менә шушы олы бәйрәм белән котлыйм. Сезгә алдагы тормышыгыз якты гына булсын, бәхетле булыгыз, сау булыгыз, гөрләп яшәсен Казан, гөрләп яшә Татарстан. Рәхмәт, бик зур. Сезне тагын бер кат бәйрәм белән, сезнең белән сау булашабыз. Рәхмәт. Хәзер җиткереләсе мәгълүмат, республикада Идел елгасының ике ярында да урнашкан бердән-бер район турында булыр. Ну и расскажем о наших самых ближайших соседях, о городе-спутнике столицы Татарстана Зеленодольске. Территория Зеленодольского района разделена руслом Волги на правобережную и левобережную части. Напомним, что именно в этот район входит остров Град-Свияжск, место, где история щедро раскрывает нам свои тайны. Район граничит с Чувашской республикой и республикой Мари-Эл. По территории района проходят железные дороги, действует автодорожный вблизи поселка Займище и железнодорожные мосты через Волгу. Зеленодольск – 5-й по величине город Татарстана. Населяют его более 100 тысяч человек. Работает 14 промышленных предприятий, чья продукция экспортируется во многие страны мира. В районе возделываются яровая и озимая пшеница, озимая рожь, ячмень, овес, картофель, овощи. Представлено молочно-мясное скотоводство, птицеводство, пчеловодство. На гербе Зеленодольска изображена ладья, которая символически отражает одну из главных отраслей экономики района – судостроительство. Изображение молота на ее парусе отображает одно из ведущих промышленных предприятий района. Но развита в районе и культурная жизнь, и самые яркие ее представители сейчас выходят в наш эфир. Безнең халкыбыз иң булган, иң уңган тырыш халыкларның берсесе. Шуңа күрә безнең Татарстаныбыз дөнья күләмендә Татарстан Швейцарияга тиң дәүләт булып яши. Бүйек халкым, киләчәктә дә үзеңнең тарихыңны киләсе буыннарга тапшырып, мең еллар яшәргә язсын.
Археология һәйкәлләре һәм гүзәл табигаты белән дә кызыклы булган Аксубай районы хакында әйтеп үтик. Әлегә Аксубай халкының уңай хисләре биредә урын алачак. Аксубаево. Поселок городского типа, административный центр Аксубаевского района Республики Татарстан. Граничит с Чистопольским, Нурлатским, Черемшанским, Алексеевским и Новошесминским районами. Одно из старейших поселений региона. Оно было основано в 1771 году. Поселок небольшой, живет в нем около 10 тысяч человек, но зато развита промышленность, маслодельные и асфальтобетонные заводы, лесничество, автопредприятия, строительные компании. В районе работает 62 крестьянско-фермерских хозяйства, из них 30 семейных ферм. Местные жители качают нефть, добывают другие полезные ископаемые. Безнең Аксубайыбызда күп милләтле тырыш халык яши. Урыслар, татарлар, чуашлар бердәм дус, тату гаилә булып хезмәт итәләр. Бу дуслык асылташлардан торган муенсак кебек. Аның матурлыгын җыймас өчен һәр милләт үз гореф-гадәтләрен саклап, районыбызга, җәмгыятебезне үстерүдә зур көч куя. Татарстаныбызның 100 еллык тарихында Аксубайның үз урыны, матур эшләре, күренекле шәхесләре бар. Соңгы елларда гына да районыбыз җирлегендә күп санлы яңа биналар, ял урыннары, спорт һәм уен мәйданчыклары калкып чыкты, юллар төзекләндерелде. Төрле юнәлешләрдә бүгенге көндә 30дан артык программа эшләп килә. Чәчәкләргә күмелгән урамнарыбызны узганда күңелләребездә горурлык хисе уяна. Яшәүгә дәрт арта. Тормышыбыз матур, киләчәгебез якты һәм ышанычлы. Без, Аксубайлылар, Татарстан Республикасында яшәүебез белән шиксез горурланабыз. Ничек ташлап китим, ничек ялгыз итим, сен буенда үскән талларны. Агач шишмәләрдә, белмим нишләргә дә, ташлап китә алмам аларны. Китсәм туган яктан, читтә бәхет табам, яшәрмен гүл җанны телгәлә. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Поздравления из Сармановского района прозвучат в нашем эфире буквально через несколько секунд. Күп милләтле һәм бай тарихлы Татарстанны күз аллау өчен аның республиканың төньяк көнчыгышында урнашкан Сарманга бару да җитә. Нигездә авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгән районда кара алтын табыла башлый, сәнәгать алга китә, күп кенә туристларны җәлеп итүче Бакыртау уникаль комплексы нәкъ менә Сарман районында урнашкан. Археологлар бакыр табу һәм эшкәртү эшләре монда инде 11 гасырда ук булган дип әйтәләр. Әллә ничә километрларга сузылган җир асты юллары, чиста сулы җир асты күлләре, сирәк очрый торган җәнлекләр, борынгы ташлар, Бакыртау үзенчәлекләренең кайберләре генә бай табигатьле Сарман җирлеге сәләтле шәхесләрне дә мулдан үстергән. Алар арасында язучылар, шагыйрьләр Аяз Гыйләҗев, Фәрит Яхин, Адлер Тимиргалин, Мәдинә Маликова, Клара Булатова, Нияз Акмал, җырчылар Илһам Шакиров, Гөлдәния Хайруллина, Зөһрә Шәрифуллина, актер Илтизар Мөхәммәдгалиев бар. Җырлап яши, гөрләп яши Сарман, Сарман сүзе бәйле җыр белән. Икмәк һәм җыр зурлый Сарманымны, үрелгән ул якты нур белән. Сарман
на севере, на юге, на западе и на востоке Татарстана сегодня праздник, и в том числе в Нурлатском районе. Нурлат җирлеге тарихи тамырлары белән Болгар дәүләт ишырларына барып тоташа. 1930 елда Нурлат район үзәгенә әверелә. Башта ул Көньяк Нурлат дип, соңрак Нурлат Октябрь районы дип йөртелә. 1997 елның 10 декабрендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы карары нигезендә Нурлат шәһәре республика буйсынуы шәһәр категориясына керә. Район икътисадында алдынгы урынны сәнәгать үсеше били. Нефть чыгару, шимал эшкәртү, су, газ, электр энергиясе белән тәэмин итү. Шунысын әйтеп узырга кирәк, Татарстанда беренче шикәр заводы нәкъ менә Нурлатта төзелә. Авыл хуҗалыгы да Нурлат районының иң төп юнәлешләренең берсе булып санала. Районда тотрыклы рәвештә терлекчелек үсә, мөгезле терлек үрчетәләр, дуңгы, сарык, ат һәм кошлар тотыла. Кадерле милләттәшләрем, хөрмәтле Татарстан халкы, күп милләтле Нурлат халкы исеменнән, Нурлат җирлегендәге бөтен дөнья татар конгрессының Ак калфак хатын-кызлар оешмасы исеменнән Татарстан айсыр оешуга 100 ел тулу уңайыннан ихлас теләкләремне юллап калам. Һәммәбезнең уртак ватаны булган Татарстаныбызның иң төп, иң кыйммәтле байлыгы уланың халкы. Халкы ирешкән казанышлар белән шиксез горурланып, киләчәктә дә үзебезнең гореф-гадәтләребез, традицияларыбыз сакланып, телебез, динебез, мәдәниятебез, мәгърифәтебез үсәр дигән өметтә калабыз. Биек Болгар чоры, Алтын Урда, Казан ханлыгының мирасы, Татарстан идел йортыбызда мәгърур калкан булып торасың. Синең белән мәртәбәле халкың, синең белән горур милләтең, дөнья үзе зурлый галиҗәнәп Татарстан җәмһүриятен. Айырып булмый берничек тә хикмәтле уртаклыкны, халык исемне күтәрә, исем исә халыкны. Раббының үз тарафыннан иңдергән бер атама, шанлы исемнәрдән булып татар диеп атала. Татар булып меңнәрчә ел тәхет биләткән исем, ганимәтле шал тарихта җуймый үзенең тесен. Пышылдап кына әйтсәң дә бар вөҗүдне уята. Тирән тарих шыңгылында кыдрәтле исем ята. Җир йөрәгенең тибеше гүя татар җанында. Гаерлек дигән төш ядрә бардыр татар канында. Бар галәмнең магик кеше сыйган татар сүзенә. Галиҗәнәп мәгърурлыкта тәңгәл килә үзенә. Шанлы дәверләр пәрдәсен табылса ачар тылсым, аягүрә баскан булыр татар дигән гөрүрсын. Күпләрне кенләштерерлек шәүкәтле, шанлы исем йөрткәннәр татар йөрәге миндә дә тибә дисен. Янәшәдә ашкынып мул сулы ак елгасы ага, елга аръягында җиләк җимешкә, киек җәнлеккә бай әрәмәләр, мул пешәнле тугайлыклар. Сүз Мөслим турында бара. Район табигый сулыкларга шактый бай. 1970-80 елларда анда күп кенә ясалма сулыклар, буалар төзелә. Гомуми озынлыгы 598 километр булган ак елгасының 48 километры Мөслим районына туры килә. Бу җирлектә Мәллә, Вәрәш, Иштирән, Табын, Усы, Сорашлы кебек елга инешләр ага. Бакшай күле, шактый зур Актүбә, Иске Ык, Кара Яр кебек күлләр дә бар. Табигый байлыклардан район җирлегендә нефть һәм шулай ук таш, акшар, ком кебек төзелеш материаллары табыла. Борынгыдан ук халыкның төп шөгыле авыл хуҗалыгы, бертөкле ашлык, ит һәм сөт җитештерү юнәлешләре була. Табигаты белән генә түгел, сәләтле шәхесләре белән дә горурлана ала Мөслим халкы. Бу җирлектән күп кенә язучылар, артистлар, галимнәр чыккан. Алар арасында Зөлфәт Маликов, Фуат Садриев, Ләбиб Лерон, Наил Әюпов, Зөфәр Харисов, Артем Пискунов исемнәрен атап үтәргә була. Hürmetli Tatarstanlılar, sizden Müslim rayonu halkı isiminden selamlıyız. Tataristanımızın künyak künşükşüne urnaşkan rayonumuz, Respublikamızın 100 yıllık tarihinde giren iz kaldırışı munisipal birliklerinin birisi.
Районнар буенча сәяхәтне дәвам итеп, Кукмара белән танышыйк. Тарихи чыганакларга караганда биргә кешеләр 700 ел элек килеп төпләнгәннәр. Элекеге заманнарда аның Кукмара һөнәрчелек үзәге булып исәпләнгән. Аеруча ул йөн һәм агач эшкәртү осталары белән дан тоткан. Кукмаралылар 100 ел элек яшәгән гореф-гадәтләренә туры кала. Кукмара итекләрен барыбыз да яхшы белә. Шулай ук монда савыт, саба, тегү фабрикасы, сөт, май комбинатлары эшләп килә. Бүген Кукмара авыл хуҗалыгы районы дип саналса да, районның икътисади нигезен сәнәгать тармагы тәшкил итә. Кукмарада бик күп архитектура һәйкәлләре һәм тарихи истәлекле урыннар сакланып калган. Петр Павел ширкәве, Әсән елга, Уразай авылы мәчетләре, сәүдәгәр Камаровларның йорты, фабрикасы, шулай Кукмара җирлеге табигать һәйкәлләренә дә бик бай. Большой привет нам всем из Кукмарского района. Хәерле көн, хөрмәтле республика халкы, райондашлар. Безнең республикабыз Россия күләмендә бик күп тармаклар буенча дан тота. Аның уңышлары, республикабызның уңышлары бик зур. Шул республиканың уңышларында безнең районыбызның да өлеше бар дип әйтәсем килә. Чөнки без быел республикада беренчеләрдән булып 300 тонна сөт савуга ирештек. Шул уңайдан безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич безгә районыбызга республиканың зур бүләген орден тапшырды. Әле бу безнең районыбызда быел бит тарихи еллар, 90 еллык районнан. Шулай ук республиканың Штутасырның 100 еллыгы, җиңүгә 75 еллык. Менә шул уңайдан без тагын шушы менә орден алу белән тарихка кирип калачакбыз. Нинди генә бурычлар булса да, нинди генә максатлар булса да, без сезнең белән бергәлектә аларны җиңеп чыгарга сәләтлебез. Киләчәктә дә безнең районыбыз алга барсын, киләчәктә дә безгә гел уңышлар гына елмайсын. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, слове мы 100 000 я! Мы ночи в мире нет, мы это песня и рассвет, мы это значит ты и я, мы значит встретились друзья, мы очень слова в мире нет, мы это песня и рассвет, мы это значит ты и я, мы значит встретились друзья. Хәзерге вакытта республикабызда 43 муниципаль район һәм 2 шәһәр округы Казан белән Яршалы бар. Шуларның бөтенесен бүген искә алырбыз. Сәяхәтебез югары Ысланга да китерде. И на очереди рассказ о Верхнем Услоне. Это один из немногих районов, где административным центром является так называемая деревня. А еще на его территории построен город будущего, ставший реальностью уже сейчас. Иннополис. Город-спутник Казани, фактически первый субъект, построенный с нуля в постсоветском пространстве. Поскольку город молодой, конечно же, он перспективный, пока малочисленный, самый малочисленный город России, но при этом один из самых быстро развивающихся. В нем созданы все условия для комфортной жизни. Работают университет, медицинские и спортивные центры, детский сад, школа, IT-лицей, появился кампус, жилые дома, заработал технопарк. Так живут в Иннополисе. Ну а в эфир выходят жители Верхнего Услона. Я балам, келечагыбыз сезнең кулда. Сез Татарстаныбызның 100 еллыгы девончылары, күгібіз аяз, илебіз тыныш болсын. О, дитё мое, наше будущее в ваших руках. Вы последователи столетия Татарстана. Пусть будет небо ясное, страна спокойная.
Шол тарихлы Алабугага кузгалабыз. Татарстанның иң бұрынғы архитектура истәлеге урнашкан җирлек турында сөйлегәле. Пришло время рассказать о культурной и экономической жемчужине Татарстана Елабуге и одноименном районе, который входит в набережно-Челнинскую агломерацию и Нижнекамский территориально-производственный комплекс. Это одно из старейших поселений Татарстана с тысячелетней историей. Тысячелетие город отпраздновал в 2007 году. Живет в нем более 73 тысяч человек. Ну и вот поздравления от Елабужского района. Хөрмәтле татарстанлыларым, кадерле милләттәшләрем. Мин сезне Татарстанның 100 еллык юбилее белән тәбрик итәсем килә, республика көне белән тәбрик итәсем килә. Бу безнең зур бәйрәмебез, безнең зур уңышларыбыз. Мин Татарстанда яшәүем белән бик бәхетле дип саныйм үземне. Чөнки мин үземнең төбәгемдә яшим. Үземнең телемдә сөйләшәм. Үз моңнарымны тыңлыйм. Бу зур бәхет. Моны мин бик тиз аңладым. Татарстан читкә китеп, төрле Рәсәйнең төрле шәһәрләрендә йөргән вакытта, чит илләрдә йөргән вакытта бу бик тә сиздерә. Шуңа күрә мин ял итеп кайтканнан соң төрле төбәкләрдә үземнең Казаныма кайткач, рәхәтләнеп, бер утырып елый идем. Сөенештән бу. Мин һәрбер кешегә үзенең төбәгендә яшәүен, үзенең телендә сөйләшеп яшәүен телим. Бәйрәм җыр моңнарсыз була алмас. Шуңа күрә көн дәвамында без җырларны һәм котлауларны сезгә ирештерергә тырышабыз. Безнең белән булыгыз, бәйрәм әле дәвам итә. Мы получили уже достаточно много поздравлений со всего мира, из России, из Татарстана, и продолжим это делать. У нас впереди еще масса интересного, масса праздничного контента, поэтому оставайтесь с нами, оставайтесь на телеканале ТНВ. Менә мин чыпчык
Мы долго этого ждали. 30 августа, в День города и День республики, праздник выходит на улицы Казани. Творческие фестивали, конно-спортивный праздник и другие яркие события. У Дворца земледельцев оперный фестиваль под открытым небом с участием солистов Мариинского театра. У Центра семьи Казан большой концерт. Сергей Безруков, Валерий Сюткин, Рифат Зарипов, Илсия Бадридинова и другие звезды. В финале дня праздничный салют. Вход свободный. Не забудьте надеть маску. 6+. 30 август күндізгі сағат 11. Халық бәйрәме ойнағыз гармуннар. Камал театры қаршымдағы мейдан. Қатнашалар. Татарстан һәм Россиянең фольклор төркемнәре. Ринат Валиев, Наил Сәгъдиев, Булат Хисмәтов, Фәнвәли Әхмәтов, Рөстәм Закиров, Резида Шәрәфиева, Сирина Зайнетдинова, Рөстәм Асаев, Ришат Тухфатуллин, Зайнаб Фәрхетдинова, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле, Казан бию ансамбле, Казан нуры оркестры. Полгода ипотеки за счет застройщика. Квартиры Акбарсдом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 77 77. 30 август күндізгі сағат 11. Халық бәйрәме ойнағыз гармуннар. Камал театры қаршымдағы мейдан. Қатнашалар. Татарстан һәм Россиянең фольклор төркемнәре. Ринат Валиев, Наил Сәгъдиев, Булат Хисмәтов, Фәнвәли Әхмәтов, Рөстәм Закиров, Резида Шәрәфиева, Сирина Зайнетдинова, Рөстәм Асаев, Ришат Тухфатуллин, Зайнаб Фәрхетдинова, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле, Казан бию ансамбле, Казан нуры оркестры. Смотрите сегодня в 7 днях. Да здравствует Татарская Республика! Ура! Сегодня мы видим прекрасный уровень благоустройства, я просто восхищен. И вот это создает комфортные условия и качество жизни, которые отличают республику. Казань и Татарстан, в принципе, это модно. Вы в тренде, я вас с этим поздравляю. Tatarlarımızga Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala ibadetlerimizni to'xtatmayınca motor yaşarga, duz yaşarga, birden bulurga Allah nasip etsin. Xayrlı bayram günləri, hörmətli tamaşaçılarımız. Xayrlı gün, hörmətli tamaşaçılar. Gün kişkə tava avuşa bara, həm indi bayram şaraları da qızğandan qıza bara. Dürüstən də şulay, biz indi ertəngi yaqtanıq sizdə, benim xizmətdaşım Aygül Bədriddinova bilan turdan-tura efirdə nə Qazan üzəgindən salamlayız. Bugün Respublika gününə bağışlanğan şaralar ertədən uq başladı, həm hazırda davam etə. Bu yıl ligi vaqiğa ayrıca da istəlikli, çünki Respublika günün biz təsirinin 100 illığı bilan birgə bilgiləb ötəbiz. Başqalada Yangi Asr radio kompaniyasının iş zor ko'chma televizion stansiyasi ishli. Hozirgi minutlarda ko'rgan mumkin, Qozon kirmani yanında olma tishar o'rin yo'q. Chunki onda Tat Kult Fest festivali bora deb bilan Fanis ko'z oldina keltirasizmi? Haligi festival yil sayin 10 ming tomoshabini jiya. Albatta, bu bizning uchun big zo'r suyunish. Men endi Tatariston kishisi bo'laraq bunday festivallar bilan g'ururlanam. Endi ko'rganingizcha Kreml bo'yinda yüzlagan, minglagan tomoshachilar endi yig'ilisha boshladi deb aytishga kerak. Birida siz o'zishchan esa professional turkumlarga qo'shilib, jurlarga ham berishga da mumkin. Bizning Tatariston xabarlari programmasi xabarchilari kun davomida shunday nuqtalarni kuzatib bordi. Ham endi ular azirlagan materiallarni da biz sizga tezdan taqdim etamiz. Aydagiz ali Prezident Rustam Minnihanov qutlovundan boshlayıq. Bu tantana ko'p millatli Rossiyaning ham respublikamizning traditsiyalari ruhida tarbiyalangan barliq Tataristonlilarni birlashtiradi yo'l. Respublikamizning tuziluvine ham o'sishini ulush kiritgan har buunga, har bir Tataristonliga ulug' rahmatimizni bildiramiz. Sizga niq salomatlik, baxt ham iminlik, ko'ngil ko'tarinkiligi ham barliq o'yin niyatlaringizning shinga oshuwini tilayman deyilgan telegrammada. O'zining Instagramida Prezidentimiz Rustam Minnihanov Respublika tug'an kuning bilan Tataristonim degan 3 minutlik videoda o'rnashtirgan. Siz hurmatli tomoshachilar ko'z oldinagina keltirib qarag'iz. Nibari 3 minutlik videoda Tataristoning 100 yilligi bo'lgan butun tarixiy voqealarida siydirilgan.
Я оглянусь назад, как вчера я помню свои 100 лет. Каждый шаг совместный, подъем, еще шаг, расцвет. Аллага шекер, все 100 лет со мной мой народ. С днем рождения, республика! Только алга! Вперед! Татарстан уңышлары сөендіреді, рухландырады. Әлігі бәйрәмні біз өзіміз генә түгел, барлық ил, барлық дөнья белән билгеләп үтәбез. Татарстанга илнең төрле төбәкләреннән бик матур котлаулар килүе дәвам итә. Калмыкия башлыгы Бату Хасиков та Татарстанлыларны котлады. Сезнең республика Россиядә алдынгы төбәк. Ул күп кенә өлкәләрдә IT-дан алып нефть химиясенә кадәр зур нәтиҗәләр күрсәтә. Ә республика халкы аның күп гасырлык гореф-гадәтләрен саклый һәм арттыра бара. Шыннан да шулай әйгелі, бүгін инде республикабызның қойсы ғана төбәгін алсам да, онда бәйрәм шаралары хөрмәтле дусларыбыз гөрли. Мин мәсәлән хәзер инде беренче чыгарылышта әйткәнемчә Юдина бистәсендә булырга теләр идем. Ни өчен дигәндә, чөнки анда юлдаш мәдәният яшьләр үзәге, шулай ук тимер юлчылар мәдәният үзәге дигән зак вакыт төзекләндерүдән соң үз ишекләрен ача. Рания Абдрахманова хәзер әлеге вакыйгалар үзәгендә кайный. Бистә халкын котларга вице-премьер Марат Хоснуллин һәм президент Рөстәм Миңнеханов та килгән. Әйдәгез, хезмәттәшебезне тыңлап үтик. Озак һәм төзек эшләсен дип Юдинадагы яңартылган фонтанга бүген Рөстәм Миңнеханов белән Марат Хоснуллин үзләре ясаган тәнкәләр атты. Тимер юлчылар мәдәният йорты ачылышы шундый гореф-гадәт белән башлана. Бу бинага 60 ел. Капиталь цикләндерсәләр дә тарихи йөзен саклап калганнар. Для нас Юдина это крупный промышленный центр, это железнодорожная столица нашей республики. Поэтому мы, понимая, что здесь живут люди труда, когда мы 2 года назад начинали подготовку к столетию, мы и мечтать не могли, что столько изменений придут в наш поселок. 500 кешелек төп залдан тыш мәдәният йортында хәзер заманча җиһазландырылган кинозал, яшьләр театры, коворкинг бар. Хәзерге безнең мәдәният йорты иң шәп, иң яхшы безгә бик ошый. Синдереп эшләсен, балалар йөрсеннәр. Не было ни одной коммуникации. Соңгы 5 елда бөтенләй файдаланылмаган яшьләр үзәге бинасы. Аны да президент программасы буенча цикләндерәләр. это хороший велосипед, знаете. Яңартылган яшьләр үзәгендә 10 төрле спорт секциясе эшләячәк. Шуларның берсе менә бу ниндзя трасса, ә тагын да кызыграгы менә шушы үрмәләү дивары. Казанның бер генә яшьләр клубында да мондый мөмкинлекләр юк. Я уже лазил, пролазил много раз. Достаточно легко. Это 7-й молодежный центр. Бу Татарстанда быел ачылган 7-нче яшьләр үзәге оешманың үзенчәлеге шунда түгәрәкләрне дә, спорт юнәлешләрендә яшьләр үзләре киңәш биреп, үзләре сайлашты. Бу үзәкне Юдина халкы күптән көткән. Без 5 ел элек килгәндә мондай үзгәрешләр юк монда. Елдан ел безнең артып бара объектлар. Бик матурланды инде, бик уңайлы ясадылар. Балаларга, алыларда бик канәгать. Хәзер яңа кырылмаларның, үзгәрешләрнең кадерен белеп, файдаланырга гына кирәк. Рания Абдрахманова, Александр Лобанов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Һәм инде без хөрмәтле дусларыбыз, Юдина бистәсеннән Кабаттан Казан үзәгенә әйләнеп кайтабыз. Элекеге Казан милли мәдәни үзәге бинасында милли китапханәбез дә эшли башлады. Аны бүген карарга, андагы төзекләндерү эшләрендәген күзәтергә дип президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннеханов та килгән иде. Һәм шунда ук Рөстәм Миннеханов Тукай бүләкләрдә тапшырды. Милли мәдәни үзәктәге үзгәрешләрне бүген республика җитәкчеләре дә килеп күрде. Хәзер биредә милли китапханә урнашачак. Дөрес аны гади китапханә дип атауына дөрес булмас. Ул кешеләрне җәлеп итә торган мәдәни үзәккә әйләнә. Кунаклар беренче катта урнашкан уку залын, иске китаплар, кулъязма һәм фотолар күргәзмәсе белән таныша. Президент сүзләренчә, корылманың асылын саклау белән бер рәттән аңа яңа сулыш өргәннәр. Бинаның тышкы кыяфәте шул әмма аңа хәзер пыйладан менә шундый янкырма төзеп куйганнар. Биредә заманча уку залы булачак һәм иң мөһиме китапханә игә китап бирү функциясын кире кайтара. Монда уку заллары китаплар саклана торган урыннардан тыш театраль тамашалар өчен сәхнә дә, балалар, яшүсмерләр өчен мәйданнар да бар. Залларның иркенлеге, яктылыгы, зурлыгы һәм китап фондларын ачык куллануга кую мөмкинлекләре белән бу бина бик
ота. Тукай исемендәге дәүләт премиясын тапшыру тантанасында быел беренче тапкыр яңа урында үткәрәләр. Республикада күп үзгәрешләр. Иң зуры менә безнең байлык кешеләребез. Иң мөһиме безнең өчен үзебезнең телебез, мәдәниятебез. Быелгы лауреатлар дүртәү: Лерон Хамидуллин, Денис Осокин, Идрис Газиев һәм Сөембика операсын чыгарган коллектив. Гомергә бер генә була торган шундый зур вакыйга. Мөмкин түгел. Ихлас күңелдән эчкерсез хезмәт иткән хезмәтне күрә белү, аңа нинди шундый югары бәя бирү, ул әлбәттә акыллы кешеләрдә генә, акыллы җитәкчеләрдә, акыллы халыкта гына мөмкин. Чөнки мин шуның белән горурланам. Республикадагы үзгәрешләрне Мәскәү кунаклары да югары бәяләде. Вице-премьер Марат Хуснуллин моны могҗиза дип атый. За 20 лет такая эволюция, которая, я хочу сказать, это эволюция мирового уровня. Китапхана тарих белән хәзерге заманны берләштергән уникаль урын ди президент һәм аның эшчәнлеген камилләштерү, бинага укучыларын җәлеп итү эше алга таба да дәвам итәчәк. Бу ачылыш зур эшнең башы гына. Рәмзилә Гафиятуллина, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Хөрмәтле тамашачылар, бүген күңел җырлап биеп тора. Фәниса, менә син гармонда уйный беләсеңме? Айгөл, дөресен әйткәндә, бөтен тамашачылар алдында миңа ят, мин татар кешесе буларак бәлки уйнарга тиештер дәгән, әмма ләкин кызганыч уйный белмим, хыялланам өйрәнергә. Бу хыялың тормышка ашар дип өметләнәм. Безнең Казаныбызда 300 гармончы, 200-дән артык фольклор төркеме бар һәм инде алар бүген игътибар үзәгендә. Бу минутларда уйнагыз гармоннар дип аталган фестиваль бара, аның тарихы инде 35 еллап. Хәзерге вакытта Камал театры каршындагы бәйрәм чаралары әкренләп Казаныбызның тарихи үзәгенә Бауман урамына күчә бара. Әлеге матур фестивальнең быелгы мизгелләрен һәм үзенчәлекләрен Ради Гыймаев туплады. 100 еллыкка 100 бүләк! Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов тәкъдиме белән республикабызның иң оста баянчыларына 100 гармон бүләк итә! Менә алар! Фестивальне быел шундый күңелле яңалыктан башладылар. 100 бүләк иясе арасында мамадышлар да бар. Бу гармоннарны ясады Айрат Карис дигән кеше, аңа бик зур рәхмәт. Үзбәкстан илләре менә яңа гармоннарның яхшырак, элекке гармоннарга караганда инде яшалышы бик яхшы. Аның бәясе дә әйбәт. Аның моңы итальянның икенче бит инде. Иң кызыгы әлеге мәйданда уен кораллары тоткан халык саны тамашачыга караганда ким дигәндә 3 тапкырга күбрәктер. Һәрбер ноктада үз көе, үз моңы, ләкин һәрберсен берләштергән бер моң бар. Аны инде беренче нотадан ук танып алырга мөмкин. Мин яратам авыл көйләрен, урам көйләрен, гармонга кушылып җырлау. Ай рәхәт. Халкыбызның моңы, татарыбызның моңы, шунда күренә дәрте, сәнгате бөтен үстә менә шу гармонга корылган. Һәм инде гадәт буенча быел да Бауман урамы буенча әлеге йөрешне оештырдылар. Бу урыннарда халык белән туктап, интерактив оештырыла, ягъни халык белән бийләр, күңел ачалар. Бирдә инде гармон моңы гына түгел, аякларда тыпырдай. Кәйфләрегез ничек, Нурия апа? Әйбәт, әйбәт! Татарстанның, республикабызның 100 еллыгы! Биек җиңүнең 75 еллыгы! Суверенитетның 30 еллыгы белән! Ради Гыймаев, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясенең хәбәрләр чыгарылышы үз эшен дәвам итә. Һәм инде сәгать ярым элек кенә Казан Кирмәне диварлары эчендә Таткүл фест дип аталган фестиваль башланып китте. Бу минутлардан да безнең хәбәрчебез Гөлнас Сәйфетдинова эшли. Гөлнас, быел әлеге яңа татар мәдәнияте фестивале нәрсәсе белән шаккаттыра? Хәерле көн, Фәнис, Айгөл, республика көненә туры китереп Таткүл фест фестивале инде 3нче ел рәттән Кремльдә шулай мәйдан тота. Ул инде үз тамашачысын табарга өлгерде. Менә халык җыела, кичкә таба алалар. Тагын да күбрәк булачак. Программага
ул gayet boy. Festivalning muzikal ülüşügüne de 3 sahnege bölüngen, alarның her birisinde türlü janrlar bulaşak, 30'dan artık katnaşışı türlü türkümlerinin çıkış yasağı kütülem. Bundan tış art obyektlar, koreografiya, dizayn market, bağlar için uyun maydançığı, food court'ta milli riziklar kıskası, mında kelip bir orundağına basıp duram deme, tomaşaşı için festival şunun bilen kızıklı da. Yarşalıdan maxsus keldik. Şuşa konsertni qarar üçün bizning yoshlar Yarşalıdan, Yarşalı yoshları поддержать etər üçün. Biz bu festivalni ikinci tapqırışı Dileriz bir görüşey. Indi şuşa minutlarda Tatkult festivali meydanına Prezident Rüstem Minnihanovның kelüwün kütələr, ul türlü meydanlarga tuqtab, yoshlar bilan oralaşır dip kütülä. Biz ise mındağı atmosferani, mındağı vaziyatni kuzatuvni davom etamiz. Tatkult festivali tungi 11ga qadar borashaq. Agar mındağı qiziqgan kelib o'zingizda qoray olasiz. Aygul, Fanis, sizga Rahmat Gülnaz, biz ise devam etamiz. Bugungi kunning yuzlagan voqealari orasida tag'in bir istalikli voqeani dag'in endi aytib ketirga kerak. Bugün bütün Tataristanımız Tasır uyuşunun 100 yılını dag'in bayram etdi. Hem tabiiy gaz yog'ib ishlay turgan birinchi suvli dag'in suvga chiqarildi deb aytirga bo'la. U Idil ham Qozon suv yilg'alarida endi yuriydi. Tarixiy voqea, esda qola turgan voqea, safarga qo'zg'algancha аны Prezident Rüstem Minnihanov qoradi. Shulay ul bugun Yashil Uzan, Pitresh rayonlarında ham Yorshallida tabiiy gaz salon stansiyalarini ochdi. Tataristonda hozir 22 shunday stansiya bor. Yil oxirina qadar ul tag'in Zay ham Nurlatda bo'lashaq. Вторая автомобильная газовая. Отмечу, что использование природного газа в качестве топлива позволит улучшить экологию в наших городах, экономить при эксплуатации техники и продлевать срок его службы. Haminde bugün prezidentimiz qoragan g'ajoyib sudni Respublika kunida o'zining birinchi sayohatini qildi deb aytishga kerak. U Yashil Uzandan Qozonga keldi. Tabiiy gazga kuylangan Chayka deb atalgan bizning karababız nishik yuzi aydagiz ona birgalab qaraylik. Әлі бір неше атнайлықкіне тантаналы шартларда бұл судны суға түшіргенлер еді. Міне бір айда өтмеді, барлық сынауларының өзі бұл Идил бойлап бара. Табиғи газда йөрүче бірінші теплоход, дөресрәге газоход. Аңа Россияда теңнәре юк. Ұзынлыгы 59 метр, кеңлеге 10-нан артык. Біз республика күнендә шушы тарихи вакыйганың шаһитлары. Фактически, значит, вот судно было заложено. Суднаны быелның февраль айында гына ясый башладылар. Кыска вакыт ичендә аның төзелеп бетәсенә күпләр ышанмады да, беренче сәяхәткә кузгалдык. Бу чын барлык. Дулкыннар үстеннән йөзәбе сокланып туймаслык күренеш, бір салган ягулык 400 шақырым ара үтәргә җитә. Тизлеге хәтта дизель белән йөрүче теплоходныкы кебек. Пожар, обнаружение пожара. Агызыгы біраз дулкынлану сизелә. Табиғи газда йөрүче мондый төр техникада барысы да тәүге тапкыр бара бит. Идарә итү данлыклы Арабелла капитаны Роман Лизалинга йөкләнгән. По ощущениям, есть только то, что оно тише работает. Миңа калса, ул күпкә тынычрак эшли, вибрациясе да азрак. Айырманы шунда гына күрәм. Арткы өлештә менә күргәнегезчә бер юлы 2 газ багы урнаштырыла. Заливается это жидкий газ. Аңа сыек газ салына. Ягулык якынча сәгать ярымга кадәр җитә. Әлеге вакыйганың мөһимлеген тагын бер нәрсә ассызыклый. Бортта республиканың баш суднылар төзүчесе Ринат Мистахов та бар. Ул безнең белән маршрутның башыннан алып ахырына кадәр булды. Мы можем сегодня строить пассажирские суда. Бүген без табигый газда эшләүче пассажир йөртүче һәм йөк ташучы суднолар төзи алабыз. Проектларында үзебез ясыйбыз, аны җыябыз да. Аның беренчесе тарихка Тасырның 100 еллыгы исеме белән кирип каламында Татарстанлылар һәм килгән кунаклар сәяхәт итәчәк. Казан Зөя, Казан Болгар маршрутлары буенча барып, матурлыкка хузурлана алалар. Яшил Үзән районынан Руслан Хусайнов, Салават Мөхәммәдуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Фәни, синең игътибар иткәнең бармы? Соңгы елларда республикабызның менә мондай матур үзәк урамнары гына түгел, кичкенә генә ишек аллары да ямләнгәннән ямләнә бара. Әлбәттә, Айгөл, инде сер түгел, хөрмәтле тамашачыларыбыз, андый төзекләндерелгән ишек аллары хәзер республикабызда безнең йөзләгән дип әйтергә кирәк. Шундый бәйрәмнәрнең берсен бүген безнең Казанның Хусаин Ямашев проспектында яшәүчеләр дә бәйрәм итә. Карлыгачлар, кашыгыз туктырмагыз.
Hüseyin Yamashев urama 82-nji yurt ишек алдында бүген Сабан туйы кебек. Монда 4 күп катлы йорт 786 фатир. Анда яшәүчеләрне федераль җитәкче вице-премьер Марат Хөснүллин, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Мы поздравляем вас вот с этим прекрасным объектом «Двор», где вы можете и поиграть, и пообщаться, и все. Хайрлы сәгатьтә уңышлар сезгә барыгызга. Исәнлек. Халык бу зур эштә күмәкләшеп катнаша. Много вопросов они нам задавали. Беренчел проектка монда яшәүчеләрнең сораулары күп иде. Без очрашулар уздырдык. Нәтиҗәдә проект үзгәртелеп, күңелләренә хуш килгән эш килеп чыкты дип уйлыйм. Яңа парковочный месталар ясадык, яңа тротуарлар ясадык, балаларга менә площадкалар ясадык. Бик зур эш эшләнде. Самокат белән велосипедчылар хәзер очып кына йөри. Алар өчен экстрим парк бар. Монда һәрбер спорт түрі үшін айрым урын берілген. Әйтик, скай парк, волейбол зонасы. Иң күп чират тагыннар янында. Шунысы яхшы. Монда бер генә кеше түгел, берничә кеше рәхәтләнеп атынырга була. Я люблю такую. У нас во дворе такая же есть. Утырыр урыннар да күп, ямле шундый чәчәкләре дә бар, әбиләр чыгып утырам да күп, балалар күп. Сөенеп, шатланып бетмибез. Шундый матур итеп эшләделәр, рәхмәт. Чәчәк үстерүчеләргә дә шартлар бар, китап укучыларга да. Ишек алды китапханәсенә кадәр ясап куелган. Бу ишек алды күршеләрне бер-берсенә тагын да якын айтачак. Хәзер алар монда ешрак күрешергә сүз куештылар. Фирүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Инде фестивальдә биедек тә, көймәдә ездек тә, инде Татарда нинди бәйрәм ат чабышлардан башка усын бу минутларда Казан ипподромында Республика көне уңайыннан ат чабышлары бара. Айгөл дөрестән дәген ике тамашадагын күз явын алырдай, инде шушы ипподромыбызда безнең хезмәттәшебез Илдар Сафуллин да үз эшен дәвам итә. Илдар, хәзерге вакытта трассада нинди призлар уйнатыла? Рәхмәт сүз сиңа. Хәерле кич, Айгөл, Фәнис, хөрмәтле тамашачылар, бүгенге истәлекле бәйрәм көнендә сезне нәкъ менә шушы халыкара ипподромнан сәламләмә бик шатмын. Монда инде иртәдән бирле менә шундый искиткеч ат чабышлары бара. Ул ике төрдә оештырылган. Беренчесе инде җигүле атлар, трантаска җигелгән атлар тизлеккә ярышалар, икенчесе күркәм гадәт буенча чабышкылар. Әле менә берничә секунд элек кенә чиста тукымны гарәп атлары старттан кузгалып китте. Алар километр ярымда үзләренең осталыкларын күрсәтәләр, искиткеч мавыктыргыч ярышлар. Инде менә берничә ел рәттән ат чабышларын төшереп, мондый тамашаны күргән юк иде. Айрым бер төрле дулкындыргыч хисләр һәм тагын шунысына игътибар итәсе килә. Монда искиткеч күп тамашачылар җыелган. Күрәсең, алар шундый масса күләм чараларга, спорт ярышларына сусаганнар күрәсең. Без әлеге стартлар алдыннан монда килгән халык белән уралашып, аларның фикерләрен ишетергә өлгердек. Әйдәгез, аларның кайбер фикерләрен сезгә дә җиткереп үтәбез. Көңелле менә шуның өчен чыгабыз да инде. Не просто ат чабыш карарга, ә менә ничектер менә кешене күрергә монда. Ял итәргә. Әле ат чабышларының иң кызган вакыты кич белән булачак. Менә тагын берничә сәгатьтән Татарстан президенты кубогы өчен ярышлар үтә һәм быелгы ярышның тагын бер үзенчәлеге Тайсырның 100 еллыгы өчен һәм Казан шәһәр даны дигән яңа приз өчен атлар чабышачак. Монда Татарстанның төрле район шәһәрләреннән иң көчле чабышкылар җыелган. Әлбәттә, һәркемнең җиңү яулыйсы килә. Кыскасы, иң мавыктыргыч ярышлар әле бүген кич белән булачак. Соңгы стартлар, финишлар кичке 7 тулганда булачак. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Безнең белән калыгыз. Илдар, бик зур рәхмәт сиңа. Халык әкренләп инде Казан гаилә үзәге янына җыела башлады. Хәзерге минутларда анда мәдәни программа башланып китәчәк. Кичке 6-дан зур концерт оештырылачак. Баштан да татар эстрадасы йолдызлары Арифат Зарипов, Илсия Бәдретдинова, яшьләр яратып тыңлаучы Лейнаның җырлавын көтәләр. Соңрак Добро төркеме Сергей Безруков, Нилета һәм Валерий Сюткин тамашачының кәефләрен күтәрәчәк, бик күңелле булырга охшаган. Шулай, хөрмәтле дуслар, биредә Татарстанның 100 еллыгы әлемендә тәкъдим итәчәкләр. Шул рәвештә Россия федераль округлары буйлап сәяхәт кылган байракның эстафетасы тәмамлана. Тагын бер хәбәр, кичке 10-да Казансу елгасы буенда инде әлбәттә традиция буенча салют гөрләячәк. Аны тамашачылар Салаватның "Мин яратам сине Татарстан" җырын тыңлап карый алачак. Демәк, Казан гаилә үзәге тирәсендә бәйрәм әле дәвам итә. Шулай, хөрмәтле дуслар, әлеге сәгатькә менә шулар иде, әмма без сезнең белән сау булашмыйбыз. Киләсе чыгарылышыбыз 18 сәгать 30 минутта булачак. Безнең белән калыгыз. Бәйрәм белән сезне.